Район башлыгы катнашында 150 кешедән торган Зәй районы делегациясе быел да Казан Сабан туен гөрләтте. Төп мәйданга керүгә үк республика районнарының традицион өй яны хуҗалыкларын чагылдырган мәйданчыклары төзелгән. Зәй хатасы Ирактан ук үзенең бай купшы булуы белән бәйрәм кунакларын җәлеп итә. Татарстан рәисе дә Зәй районы мәйданчыгында булды. Келәмдә көрәшчеләр бил алышканны Рөстәм Миңнеханов зур кызыксыну белән күзәтте. Когда соперник падает на грудь, это балл на один бросок. Вот, соперник упал. Сабан туе бәйрәмендә Зәй мәйданчыгыннан халык бердә өзелмәде. Татарстанлылар гына түгел, илебезнең башка төбәкләреннән килүчеләр дә үз итте безнекеләрне. Гореф-гадәтләребезне тасвирлаучы, районыбызның якты йөзен чагылдыручы экспонатларга бай булды ихата. Махсус урында кызлар кыстыбый пешерү осталыкларын күрсәтеп, кунакларны милли ашларыбыз белән сөендерделәр. Үзебезнең районның 22 поселениянән кыстыбыйларын алып килдек. 22 төрле начинкалар белән бүген сыйлыйбыз. Сабан туе мәйданында шын авыл иләрендәге кебек ягылган мичтә коймак пышты, самавыр кайнады. Зәй кызлары әзерләгән чәй стәле яныннан шын бәйрәм рухы сизелә иде. Көн дәвамында сәхнәдән Зәй үзешчәннәренең ямьле җырлары яңгырады. Татарстан халкы ел буена көтеп булган бәйрәмнең минутын да бушка сарыф итмичә рәхәтләнеп күңел ачты. Заинский район тоже привели нас в восторг. Во-первых, очень весело, во-вторых, организовано, в-третьих, вкусно. Я купила себе сувенир. И мы из Приволжского района вот знакомимся с местными и фермерами, и мастерами ручной работы, и получаем удовольствие от этого. Зәй төбәге җырчылары Виталий Агапов, Ясмин, Айдар Сөләйманов үзләренең матур җырлары белән бәйрәм кунакларын сөендерде. Зәй хатасы башка район мәйданчыкларыннан шын мунчасы белән дә аерылып торды. Менә инде 3нче ел рәттән Зәй районы Казан халкын һәм Татарстанлыларны үзенең мунчасы белән сөендерә. Бирегә күп кешеләр карарга керә, булай гына карап чыгалар һәм шулай ук чабынып чыгалар. Монда бөтен шартлар тудырылган өйдәге мунча. Бар яктан уңган һәр тармакта алдынгы Зәй районын күпләр белә. Халыкның матур эшләренә сокланалар, шуңа да республика күләм чараларга чакырып кына торалар, үзебездә дә еш узалар. А республика Сабан туенда катнашу үзе зур дәрәҗә. Мы с 15 года участвуем в организации Сабан туи города Казани, здесь в поселке Мирном, Березовой роще. Из года в год что-то добавляем, но фишкой нашего района, нашего подворья всегда была, значит, традиция многонациональности. Это и Крешинский подворье, и татарский, и русский подворье. Бәйрәмнең төп өлеше тынычлык бистәсенең үзәк мәйданында дәвам итте. Меңнән артык артист җир кешесенең авыр хезмәтен сәхнәләштерә. Халкыбызның бай традицияләрен тасвирлый. Бәйрәм кунакларының милли киемнән булулары да күзгә ташлана. Үзенә күрә матурлык өсти. Менә шулай матур һәм күңелле узды Казан Сабан туе. Зәйлеләрнең зур әзерлек белән килүен җитәкчелек тә югары бәяләде. Бу үзе зур тырышлык дигән сүз. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.